Сәлем. Қаралы, біздің бал бар ма бал? Бал да бар. Шәй дә әзір, мин дә әзір. Қаралы, һәр вақыт әзір. Бүгін пионері бәйрәме түгел бит. Нәрсәгә әзірсің біз? Қызған Қазан тапшыруның иң тәмле шәйле шығарылышын башларға әзір. Иң тәмле шәйле? Нәрсә безгә? Индийский шәй фабрикасы директоры кунакка киләмәлме? Юк инде, бүген кунакка һәр иртә татарлар белән тәмләп шәй эшүче осталар киләчәк. Ой, синең серле сөйләшүләреңне бик яратам. ТНВ каналын яратып караучы, Болгар радиосын көннәр буе тыңлаучы тамашачылар, эфирда Кызган Казан! Иң кайнар кулинар шоуның алып баручылары без Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гыймаева. Кунаклар Болгар радиосында иртәнге шәй тапшыруы алып баручысы Эльвира Вилдан һәм Болгар радиосы алып баручысы Рәшит Валиуллин булачак. О, булар шәй эшергә ярата. Рәхим итегез, кадерле кунаклар. Рәхим итегез, Эльвира, керегез. Сәлам. Саулармысыз? Саулармысыз, кадерле кунаклар. Рәшит, син минем командада, Эльвира, син Ләйсән командасында. Biz qora qarşı komanda bilan көрәшәчәк. Biz ярышачак. Biz бүген җиңгән очракта безгә бүләк, җиңелүче командага җаза. Юк, туктагыз әле, миңа калса бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел, калма каршы уйнау ни өчен дигәндә. Нишләп? Кичкенәдән үк миңа әби әйтә иде. Әгәр Ират аш-су бүлмәсенә кирип, аш-су әзерли башласа, фәрештә канатын тыгып чыгара диде. Мондый затлы егетләр булганда фәрештә гомумән кыйынып чыгадыр. Шуңа күрә Айрак. Фәрештәләр кыйынгач, димәк инде алар бүген җиңергә тырышачаклар, тиеш тәйм, ләкин белмим. Монда иде сидеге ак флаг эләргә. Әйе, безгә тимәгез дигән. Кирәк түгел. Юк. Сен җиңелә калсаң, алдан ук әйтеп куйдың инде. Без имеш пешерә беләбез. Яхшы, безнең пешерү осталыгын тикшерүче кешебез бар. Аны хәзер студиябызга чакырыйк, аш-су остасы, телеңне йотарлык тәмле ризыклар пешерүче. Ләйлә Кашапова. Ләйлә Рәхими. Безнең шеф-повар Ләйлә. Сәлам. Мин сезгә бирем белән, конверт белән. Менә булайрак, моның эчендә уйланылган ризык. Сезнең каршыгызда ачып карый аласыз. Продуктлар бар. Шушы бирелгән продуктлардан уйланылган ризыкны сезгә уйлап. Анда фото бирелгән, әйме? Монда фото бар. Ачып карарга ярамый конвертны. Тапшыру ахырына кадәр. Бер сорау. Кабымлык әзерлисезме? Беренче кайнар ризыкмы, икенче кайнар ризыкмы? Анысы инде сезнең фантазиядан тора. Кем якынрак була фотога, шул җиңүче була. Шул җиңде. Бу дөге бит име? Дөге. Менә монысы. Томатный паста. Шуны хәзер. Булды. Томатный паста. Булдымы? Башта аңлашыла? Миңа аңлашыла Рәхмәт кебек. бик зур, Ләйлә. Без сине тапшыру ахырында көтеп калабыз, яме? Көтеп калабыз, безне җиңүче итеп игълан итәбез, яме? Башлыйбызмы? Әйдә, җәмәгать. Бүгенге Кызган Казанны башлыйк. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы. Әлеге шәп табаларны, казаннарны һәм кәстрүлләрне сез аларның фирменный кибетләреннән аласыз, яисә интернеттан заказ бирсәгез, өегезгә китереп бирерләр. Я, дуслар, нәрсә әзерлибез? Әйдә, кызлардан башлыйк әле. Әйдә, әле башлагыз әле. Бик озак уйлыйсыз бүген. Эльвира инде тастымалны ашуга нәрсә пешерәсен белгән иде. Без аш әзерлибез. Ну нинди ашсың ул сезнең? Фрикаделькилы аш булачак безнең. Бездә шул аш, фрикаделька белән. Фрикадельканы ничек итәсең? Бәлкем буларны икән. Фрикадельканы. Кушарга? Буламы тиге? Белмим инде мин. Кушарбыз? Тиге ёжыклар бар да, ёжыклар. Булат. Ёжыкка аерым таба. Син беләсеңме, Рәшитне өйрәтмәсәң дә була, чөнки ул шундый тәмле итеп ризыклар әзерли. Ул инде иртәнге ашны да, көндезге ашны да, кичке ашны да, ни өчен дигәндә, ул безнең дөрес туклана. Һәм ул радиога килгәндә, гадәттә бит инде иртәнге шәйләрдән соң безнең линейный диджейлар дәвам итә. Рәшит инде үзенең контейнерлары белән килеп утыра. Бунысы минем иртәнге. Юк, инде безгә ләкән юк. Көндезге аш, кичке аш белән көндезге аш арасында тагын әле аның перекус дигәннәр дә. Ул безне тәмле пирожныйлар белән дә сыйлый, тәмле кекслар белән дә сыйлый. Гомумән ул шундый талант. Benim hatun David Popa'da. Şulayma. Просто пешермей. Yok, просто pişiriyor. Күрәсезме менә, просто пешермей. Менә шул хәтле мактадылар хәзер инде. Бу сүзләрдән соң җиңелә калсаң? Җиңелсәк. Җиңелсәк. Гариза язып. Син җиңелсәң, мидә җиңеләм бит әле монда. Шунысы бар, шуңа күрә җиңәргә кирәк, яме. Дуслар, сездән бүген җитезлек, әрсезлек һәм иҗадилык сорала.
Әйдәгез, башлыйбыз, тәмлешкәләребезне пешерә Алла башлабыз. тапшырдык. Уңышлар безгә. Беренче биремгә күчәбез, ул безнең татар халкының мәкальләре. Мин Рәшит сиңа әйтәм, Булат Эльвирага үзенең мәкальләренең башын әйтәбез, сиз инде әйтеп бетерергә тиеш буласыз. Ахыргы сүзен. Эльвира, тыңла. Сыйлы кунак сыйында, сыйы беткәч, кайда ул? Кайтып китә? Үйіне? Шулай. Сыйы беткәч инде. Мин әллә кайларга кирип киттем бит. Йо, кирәк түгел. Рәшит, аш бар иде, нәрсә бар? Аш бар иде. Бәхетнең әйе синонимы ул, бәхетнең синонимы. Шулай башына бә дип. Бәрәкәт. Дөрес. Минем команда. Су язып, май нишләмәсти? Чыкмас. Ну, дөрес. Май чыкмас, май төшмәс, әйе, дөрес. Яра мидә кул чабып алыйм әле. Рәхмәт. Азнакайдан түгелдер бит син? Азнакай. Кайдан, азнакайдан. Җыелды якташлар монда. Аллага шөкер. Сиңа, Рәшит, суны өреп эчсәң дә, нәрсә булмас дип әйтәләр безнең халыкта. Суны өреп эчсәң дә ул. Суны өреп эчсәң дә. Аш булмас. Туры киләме? Булсын. Әйдә, туры китерт инде. Ярар инде, әйдә. Кабул итәм. Шулпа булмас. Шулпа аш бит инде, дөрес бит инде. Менә шулай. Булды, булар белән. Карале нинди кечкенә генә бер фрикадилка ясап куйды. Йомырка юктыр инде, әйме? Йомырка юк. Йомырка Юк, юк. Дуслар, шушында булган ингредиентларны Ни өчен дим, менә бу фрикаделькаларны ясаганда, гадәттә, йомырканың сарысын салса, ул шундый үзле була. ябышып. Шулай буламы? Ипиен күбрәк салсаң, Йомышак Итен була, экономик итә тәмле аласың. була. Ипиен күбрәк салсаң дигәннән, минем инде ике туган апамның кызы балалар бакчасына йөри башлагач, анда бит шундый тәмле итеп ашаталар бит инде, әйме? Һәм өйгә кайтты да ди, әни миңа котлет пешер дип әйтә ди. Пешердем инде ди, тәмле иттереп ди инде. Юк, бу тәмле түгел, менә безнең садиктагы шикелле кирәк ди. Икенче көнне бардым ди. Нинди ул сезнең котлет? Өйдә кызым ашамы дип әйтте. Ипине күбрәк салыгыз дип әйттеләр ди. Шуңа күрә ипине күбрәк салсам. Менә шуңа безнең бала өйдәге котлетларны ашамый, синең итле котлетларыңны. Ипине күбрәк саласыз инде моңардан. Ипине күбрәк салырга кирәк. Я, дуслар, безнең сезгә сораулар да бар, сезнең иҗатыгызга кагылышлы, эшчәнлегегезгә кагылышлы дип әйтик әле без, име? Эльвира, менә бер ике туган апаларыңны сөйләдең, әбиең искә төшереп алыйк әле. Өйдә бабайны да. Әйдә бабайны да. Чөнки мин бабай кызы, белемәс. бабайның яраткан оныгы, мин Зөфәр бабай. Менә аны хәзер искә алам, рухын шатландырсын. Мин гомумән бала чагымда менә шул Зөфәр бабайның җылы кочагында, аның белән бергә Мөслимнең Шия түбә урманнарында җиләкләр җыеп, көтеп, менә шулай үткәргән. Җылатасың ләйсәнме? Кайтып килдем тиз генә туган якларга. Менә әби белән бабай әйтә бит инде, таң тишегеннән йокыдан торасың дип сөйлиләр, безнең әбиләр, бабайлар. Җиңелме гомумән, иртән ничек уянасың? Эфирга килер өчен. Җиңел түгел ләйсән, мин төнлә эшне эшләргә яратам. Мин гомумән төнлә миңа килә иҗат, төнлә килә миңа ул текстлар язу дисеңме? Кичкенәдән әнә шулай. Иртә тора торган кеше түгел мин. Без инде гомумән әйтергә кирәк сиңа респект. Менә иртән радионы кабызып куйсаң андаймы, Болгар радиосын. Иң көр тавыш синеке инде. Алай диме, безнең Рөстәм бар әле шундый көр тавыш. Илнар бар әле. Рөстәм дөресен әйткәндә кайчакта йоклап утыр. Йоклап утырган сизлә тавыш. Син булмасаң, ул җегетләрне тегеп әйтеп тотмасаң. Юк, егетләрем Аллага шөкер. Менә егетләр шундый булганга гына мин шундый. Егетләр сәлам сезгә. Гомумән радиодан тыш син нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Белемең буенча син? Белемем буенча мин журналист. Казан дәүләт федераль университетын тәмамлап чыктык. Гәрчә Казан дәүләт университетына укырга керсәк тә, һәм менә шуннан бирле мин инде ничә ел була? 15 ел тирәсе журналистика өлкәсендә, һәм менә Болгар радиосында мин әле тагын музыкаль мөхәррирдә. Шуңа күрә ике эшне бер юлы, әле алар гына да түгел, мин инде ТНВ телеканалында Кайнар хит тапшыруында алып барам. Мен эшләгән кешегә эш язган ди, эшләргә кирәк. Бабай шулай диде. Әгәр дә тик торсаң, мүкләнә башлыйсың, эшлә кызым, эшлә дип өйрәтте. Я, Рәшит, инде синең турыда да без син әле беләбез Болгар радиосында син 2 ел гына эшлисең, шулай бит? Әйе. Ничек килеп беләсең анда, гомумән син шулай ук нинди факультетны төгәлләдең, кайда укыдың? Белем буенча минем ике белем. Беренчесе Казан театр көллияте, икенчесе Казан федераль университеты. Ләкин анда рус теле укытучысы буларак. Рус теле филолог. Укытучы. Филолог ул башка юнәлеш. Бераз гына.
Ничек Болгар радиосына килеп эләктем. Рустал оқшысы. Көннәрдән бер көнне яздылар да, менә шулай кастинг бар, безнең тузганатны тапшыруына дип килеп кара әле, без сине тыңларык дип килдем, без яздырдык, теге демо эфир. Аннан соң инде миңа шалтыраттылар да, әйдә тузганатдан тыш, син әле эфирны да алып бара әле дип тәкъдим иттеләр да, мин әйтәм, яра. Біз сені қабыл етеміз. Театр білім бар дейдің сен. Театр клиент. Эшләдің сен театрда? Мин Эшләп өлгерә алдың, оқып бетер алдың сен? Рәхмәт, бу сорау өчен мин рекорд куйган кеше, театрга килеп 2 атнадан соң театрдан киткән кеше. 2 атна эшләп. Нәрсә, ни килеп чыкмады анда дигән кебек. Юк, килеп чыкты. Баш режиссер белән теге сүзгә килдең әллә? Юк, сүзгә килеш юк иде ул яктан, Аллага шөкер. Сүзгә килеш бар иде кесә белән һәм кешелек белән генә. Шулай гына. Аннан китәргә туры килде. Ярат. Алайса менә син менә Эльвира, син ничә ел Болгар радиосында эшлисең? 4 ел. 4 ел. Так, син 2 ел, әйме? 2. Алайса сорыйга әле сездән. Менә Болгар радиосының башка радиолардан айырмалы ягы, плюс ягы. Анда Эльвира бар. Анда Рәшит бар. Булды. Ләйсә монда кушара кирәк. Һәм инде Ләйсәнең тагын бер соравы сезгә әзер, ул да булса тиздән менә декабрьдә булачак вакыйга турында. Болгар радиосы милли премия турында Эльвира берничә сүз белән җавап бирәле. Нинди яңалыклар көтелә? Гомумән нәрсәләр булачак әлеге премиядә? Бераз гына аш инде безгә серен. Булат, Ләйсән, беләсезме, Болгар радиосы милли музыкаль премиясе турында 2 генә җөмлә белән әйтеп бирерлек түгелдер. Чөнки мин Болгар радиосына эшкә килгәч 2021 ел иде ул, әйме. Шул елны ул вакытта әле зурлап концертлар үткәрергә ярамый, һәм без тамашачыларсыз үткәрелгән концертта эшләдек. Бу Болгар радиосы милли музыкаль премиясе иде 2021 ел. Телевидение, ТНВ телеканалы күрсәтте безне, тамашачылар бик күп иде. Һәм инде мин шул вакытта уйлап куйган идем, шундый масштаблы чара, күпме кеше, анда бит инде сәхнәдә 3 генә кеше, 2 генә кеше булса да, сәхнә артында анда күпме кеше кала. Андагы режиссерлар, операторлар ул гөр килеп тора. Менә шул вакыттан бирле әзерлек тулы куәтенә барып, декабрь аенда безнең яраткан радио тыңлаучыларыбыз, яраткан тамашачыларыбыз шушы премияны тапшыру тантанасын күрә ала, карый ала һәм җырчылары өчен, яраткан җырчылары өчен сөенә ала. Менә шулайрак. Ай, рәхмәт. Бу ел инде ул безнең 12нче тапкыр үткәрелә. 14 декабрьдә пирамидада яшикле 6+ икәнен дә әйтеп куйгаймы. Шуңа күрә әзерлек инде 1 ел элек башланганын аңлагансыздыр, әйме? Аңладык. Менә Син алып барышлар рәтенә буласыңмы анда? әйтәле, хатын-кыз алып барышлар гадәттән дә алмашына һәр елны төрле була. Быел кем булачак? Быелгы алып баручы дуслар килгәч күрерсез. Шуда быелгы концертта сиңа берәр нинди роль әле билгеләндеме? Син нәрсәдер өчен җаваплымы анда? Әлегә билгеле түгел, чөнки аны ул карарны Эльвира җыелышта кабул итәчәк. Ул менә начальник. Шулай дип әйтик инде. Шуңа күрә кара, Рәшит, әгәр дә без бүген тапшыруда синең белән җиңсәк, синең бернинди ролең анда булмаячак. Юк, Булат, алай димәгез, чөнки безнең һәрбер алып баручының, һәрбер радиода эшләүче хезмәткәрнең үз урыны бар. Шуңа күрә алар милли премиядә нәрсә эшләргә кирәген беләләр, Рәшит тә белә, тик әлегә серне ачмый. Менә интрига калды җәмәгать. Ләкин ул урын төрле булырга мөмкин. Я студиядә, я сәхнәдә. Хәзер без монда нәрсә? Аш пешерәбез, бит, барысын салабыз да. Барысын салабыз. Менә монда күрәсез? Кишер, сугат. Менә күрәсез, менә буларның барысын да хәзер салабыз да без. Менә байтып салайбы? Әйдә, салыйк. Ай. Суганны карасаң ничек матур итеп тураган, карасаң ничек быжыралап. Ой, булай итеп мин дә турый белмим. Каралы кишер. Итегез таралып бетте, хотя бы суган белән алдырсагыз гына инде. Яра, мин аңламадым, менә бу безнең теге паста нәрсәгә кирәк булды. Без аны тындырырбызмы аннан шунда? Миңа калса аны ашаган мәлдә кулланырга кирәктер дип уйлыйм мин. Минем яраткан тющинкам бар. Ул әйтәдер, ашаудан башкага ярамас дип. Ягъни, минем яраткан хатынның анасы. Шулай бит. Дуслар, сезнең эш биттеме? Юк әле. Бетмәсә дә бетерергә кирәк. Хәзер без сезнең белән уенга күчәбез. Я, дусларым, безнең бүгенге уеныбыз бик җиңел, бик гади һәм бик кызыклы миңа карсак. Монда без сезнең җитезлегегезне, өлгерлегегезне тикшерәчәкбез. Һәм уеныбызны башлый
Кем? Эльвира. Рәшит. Эльвира. Чөнки без Yok, бар әлі тағы суйфа дегені бір. Әйдә, суйфа. Әйдә. Башында да артык мактаваттың, мин монда аш пешерәсен белгән булсам килмим инде. Без өйдә аш пешермибез. Көрдің, бұл мен орысша тұрған кіші түгіл. Второй, первый. сез миңа нәрсә аңлатмакчы буласыз шуны белән? Әйдә, суйфа. Әйдә. Суйфа. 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 Bu zak bana çakma şolay. Sen, ol böyle. Tak, demek sana 1 minut içinde, bana bu almanı. Булар алмалар бер төрле мисаң? Bir türlü. Ben ortasına kala, hemen ortasına kala. Biz kararız nasıl Yüreğde, min bilem sen Hazır mı? kungan, sen bulgan. Bilesin Sen bu oyun. oznakay kızlar alar birleşmiler şuna göre. Allah bir yiğitiz bula. Şundap. Gittik mi? Bir, Sen hazır mı? iki, eş ile gittik. Elvira. Lakin barbar tege karab yeme, kara bırak tege barmağını tek kurmadan. Zagrak kılansan da bula. Zagrak kılansan da bula. Aşıkma Elvira, aşıkma. Ekrendirek kılan. Ekrendirek hele. Eyde. Baramısın bula, avru tuğular. Olmasa da temli bir tarna. Var ya, bırak aşağı. Her irte. Her irte. Eğitirse. Stop'ta kuysa ne başta? Bolda bitti deyip. Юк, сез аның нәрсә кайсысы? Bulda şubun kaldır. Şube kalsın yeme, şube kalsın. Bunlar. Şubun kaldır. Azlapay kızar şube. Stop. Bulda. 39 sekund. Молодец. Araya gale, küp mü kaldı? Kalmadı indi şubuguna kaldık bu yayda. Yok kalmadı. Yaxşı. Şubuguna kaldık, ha üzerimize köpürürüz. Tak. Все, bulda. Dostum, Dursun şulay. benim komandada katnaşmışlar her şey. Karali, sen hazır 35 sekundda, yeyse 37 sekundda bu işini tegellerge tiyiş, yeme? Sen, bilesin mesela gerek bu oyun. Eğer de ahırda tege nişiye olsa, kim bana bu oyunda şimdi? Üstünlük şuna gitem. Bir bal üstele. Bir bal üstele. 1, 2, 3, öyle gitek. Reşit. Bulda şeşiretmeyin de onu tekirine kılar. Sobadan kırığa şişiremedi. Sen kısılma, şeşiret. Ondan sonra sırtıp alırız. Kızlar var ya, boldağında saldı bir de karalcım. Hop. Bulamı. Bittin. Haydi. Indi karalı. Girişmeye karalısın. Bulda bir nese kalmadı. Stop. 25 sekund. Bana olması da kalmadı bana. Bu beygide Рәшит җиңүче. benim komanda şimdi. Ура! Sushi Top компаниясы безне атна сайын телеңне итарлык тәмле хәләл роллар белән сыйлый. Бәяләре дә тәмле, тиз арада китереп бирәләр, сайлау мөмкинлеге зур. Казан шәһәре Кылгали урамы 8-нче айыртыннан. Дуслар, безнең килгән кунакларыбыз музыкаль күчтәнеш алып килә. Сез нәрсә әзерләдегез безгә? Безнең тамашачыларга. Бу җырның уникаль бер ягы бар. Миңа гына шулай тоелган. Кайбер районнарда бу җырны Сарман вальсы дип атыйлар, кайбер районнарда Сарман гына дип, кайбер районнарда чыгарсыңны каршы алырга дип. Әле тагын бер варианты бар, Сарман тангосы да бар әле. Вальсы, тангосы, кайсысы икәнен белеп бетермәм. Мин дә белмим. Анысы мөһим түгел, без беребездә Сарманнан түгел бу гайре. Юк, Сарман турында. Ну сез якын инде. Без якын дисез. Без яраграк. Без яраграк. Без күршеләр. Әйдә. Бу җырның бер плюсы бар, бөтен кеше бу җырны белә. Беләләр, менә шунысы да бар. Бергәләп җырлыйбыз. Әйдә. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, җырларыма кушылып җырласа, каршы төшмәсеңме йөрәгеңне, мәхәббәтем белән шырнаса, минем белән тормыш сукмагында, риза булырсыңмы үтәргә, аерылганда вәгъдә бирсәңме, кабат кайтуымны көтәргә. Минем белән тормыш сукмагында, риза булырсыңмы үтәргә, аерылганда вәгъдә бирсәңме, кабат кайтуымны көтәргә. Ой, рәхмәт. Нишә булды? Молодцы, әфәрин. Җырлап кына түгел, хәтта уйнап та бирделәр. Ба. Тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл заводы. Һәр төрле бәйрәмгә иң яхшы бүләк Кукмара табалары. Фирменный кибетләреннән сорагыз яисә интернеттан заказ бирегез.
Dostlar, rизыкларыбыз әзер. Инде безгә бәя бирүче шеф-поварыбызны Ләйләне чакырырга вакыт җитте. Ләйлә Кашапова, рәхмәт. Мен озак көттіріп жүрмейм. Тәмнисләр шыққан бүтін студияға. Biz әзерләгәндә фәрештәләр килеп китте монда. Бүтін исләғыларын Канатларын. Қанатларын конвертін ашып қарайбыз. Жәмәғат. Нәрсә? Күрсәт. Безнеке дә шулай килеп чыкты. Шыннан да бірінші қойнар аш, томатлы, дүгілі, фрикаделькілі аш. Қараны сәгін әйтем. Төсе буенча безнеке туры килә. Хәзер менә бұлар икісі дәгін туры киләләр уйланылған ризыққа, қияфәті буенча. Хәзер юк, мемлекет қорпараға тиеш. Әйдә, ашап кара. Қараны, алар беләсең, монда принцип әзерләнү принципы гына башкачарак булды. Алар томатны инде баштан ук салдылар, әнә теге пастаны. Без пешеп чыккач, менә әле генә салдык. Менә күрәсез, безнең ашта ул томат юк монда. Дөресен генә әйткәндә, томатны салыр өчен, куе төсне алыр өчен, томатны пастаны кыздырып салырга кирәк. Менә ирәнеп бетереп Карыйбызмы? Әйдә. Мәсәлән, алар кемгәдер ошамый ди. Кемгәдер ошамый ди, әйе. Мен андый ашны пешермейин дирәш. Әйе. Менә Проблема юк. аппетитныйрак мысы, конечно, күренә. Мин шуңа күрә беренче. Алдан ук әйтеп куйган, сез бүген шундый матур. Меня не подкупишь. Ой, не подкупишь ты. Ничә сум? Туз җитәм. Җитә, бик тәмле. Сезнең артырак салдылар бугай. Тукта. Хәзер мен сезгә карыйбыз. Безнең җегет беләсеңме, ППшный җегет, ул тузны артык күп салмый. Бу күбрәк теге ухага нитә, смахивает. Кая балага юк. Баягы дүрткә генә бүлгәннәр бит кишерен. Ничәгә белергә кирәк. Анда рәсемдә юк бит ул. Моның менә насыщенныйрак тәме. Сам. При всем уважении менә бу ашка бысысына беренче урын бирәм. Ура! Чөнки моның кыяфәте дә нарезкалары буенча, туралышы буенча һәм приготовление менә әзерләү тәртибе буенча да туры килә, дөресрәк. Технологияны дөресрәк. Әйе. Менә минем көрәшчем, минем сугышчым, минем теге бүген ярышучы спортсмен. Ул ашлар буенча белгеч түгел шул, икенче ашлар буенча. Шулаймыни? Ну, шулай булгач, кызларга әйдә. Беренче урынны Котлыйбыз Эльвираны. Эльвира Вилда! Яра, рәхмәт бик. Ләйлә, сиңа үзеңә рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Икенче тапшыруларда көтеп калабыз, яме? Рәхмәт чакыруыгызга. Ләйлә, бик зур рәхмәт. Димәк, җиңүчебезгә Без тырыштык. бирәле, үзем тапшырыйм әле. Әйдә, тапшырыр. Эльвира, сине чын күңелдән котлыйбыз һәм менә шушы матур табаны сиңа бүләк итәбез, яме? Менә беләсең менә исән, Булат, мин инде күптән яңартырга кирәк табаларымны дип йөри идем. Әлдә ярый чакырдыгыз әле. Рәхмәт сезгә бик зур. Якыннарымны инде менә шушындый матур табада тәмле ризыклар белән сөендерермен дигән. Тотып кына карайм. Тотып кына карайм. Кайткач әйтерсең, хатына, мин тотып карадым аны ул табаны дип, яме? Әйбәт икән. Җиңелгән команданы Рәхмәт. көтә, нәрсә? Жаза. Жаза, егетләр, Жазасы жаза. бар шул Онытмыйбыз әлебезнең. ул турыда. Ну, жаза бүген булайрак иде. Берәр бала шигырен 3 төрле эмоция белән сөйләргә кирәк. Чөнки сез алып баручы радиода сез бит инде теге моңсу шигырьләрендә шулай сөйләргә тиешен лирикаларында кайдыр куркып та, кайдыр көлеп та, хей! Сезгә бер дә авырлык булмастыр. Рәшиткә җиңел булачак, чөнки ул бит әле актерда. Син бит әле театр актеры да, карап. О, Юрий Ике бүген атна батыра эшләгәнсең, бүген. ике атна Юрий эшләгәнсең. Кара менә Тәмле Иракайны пешерә. чын күңелдән мин аны мактыйм, ул аның кире ягын таба. Әйдә башта шигырен табыйк. Бер бала шигыре яз. Әминә елый үкреп. Әминә бар инде. Суат. Елама. Тупатмый уйла. Әйдә, менә иң беренчесе булсын ди куркып, яме, әйдә, куркып. Әминә елый, үкреп. Тубым суга төште дип. Шу Әминә елама. Туп батмый уйлга да. Станиславский буенча шандырамы? Елыйсы килә башлады. Так, менә елсыга да икенчесе елап, яме, бик елап. Булды. Бак елап. Әминә, эмоция кирәк. Үзеңнең тубың суга баткан Әйдә. шикелле итеп рәш. Әйе, менә. Әйдә. Әминә елый үкреп. Тубым суга төште дип. Шу Әминә елама. Туп батмый уйла да. Шандырды. Әминә, өченчесе көлеп инде, менә без көлеп, нокта куябыз бүгенге тапшырыбызга. Әйттек әле. Әминә елый үкреп. Тубым суга төште дип. Шу Әминә елама. Туп батмый уйла да.
Рәшит, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт дуслар сезгә гомән килгәнегез өчен. Безнең тапшырыбыз инде ахырына якынлашты. Җиңүчеләр билгеләнде. Рәхмәтләрне сез әйткәнсез икән, без дә рәхмәтләребезне җиткерик әле. Җиткерәбез үзебезнең яраткан ТНВ телеканалына. Безне менә шушылай бердәм итеп җыеп торган өчен, чөнки безнең Болгар радиосы ул ТНВ канаты астында. Шулай рәхәт итеп бердәм булып эшләүче телекомпания алга таба да бердәм булып эшләргә язсын. Бергә яңадан яңа проектлар белән тамашачыларны, радио тыңлаучыларыбызны сөендереп торырга язсын. Яшәсен ТНВ Татарстан, ТНВ Планета һәм әлбәттә Болгар радиосы! Радиосы уңышлар әлбәттә, зурдан зур үрләр теләп калабыз. Һәм инде безнең хезмәттәшләребезгә кайнар сәламнәр Әлбәттә, барчасына да күп-күп сәлам без сезне. Сезгә дә біз үзебезнең чиратта рәхмәт әйтәбез килүегезгә. Иҗат уңышлары телибез һәм тамашачылар белән бүгенгә сау булашабыз. Сау булыгыз!